Тапшырыны алга таба дәвам итәбез. Бүген үзенең алтын юбилеен Николаевка районы Зур Ширклей авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Юсупов Рәшит Равил улы каршылый. Мотор юбилее белән ихластан аны тормыш иптәше Наилә, уллары Дамир, Ринат һәм Ильяс котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Якын кешебез 1972 елның 29 апрелендә гаиләдә 4нче төпчек бала булып якты дөньяга аваз сала. Үзенә кадәр туган 2 абыйсы, бер апасы өчен бик кадерле эне булып үсә. Бала чактан ук акыллы, белемгә сусаган кеше буларак аеруча яратып, мәктәптә тарих, география, математика фәннәрен укый. Төпчек булу сәбәпле һәм өстәвенә үз авылын яраткан шәхес буларак бер кайда китмәскә карар кабул итеп, әти-әнисе янәшәсендә туган йортта калып, 45 елларга хөрмәт күрсәтеп гомер сүрде. Мәктәпне тәмамлагач ул үз хезмәт юлын Николаевканың завод конторасында башлап җибәрде. Шул вакыт читтән торып юрист һөнәрен үзләштерә. Нык белемле булса да аның техника яратуы олы мавыгуга гына түгел, ә гомерлек сөйгән эшенә әйләнә. Ул сәләтле автомеханик буларак таныла. 1996 елда язмыш безне тормыш иптәшем белән бәйләде. Менә инде 26 ел буена мин үз гомеремдә сайлаган тормыш иптәшем өчен Хак Тәгаләгә рәхмәтләр укыйм. Мәхәббәт җимешләребез булган 3 улыбыз әтиләрен олы үрнәкләре булып күреп, аны хөрмәтләп үстеләр. Яраткан кешебез гел гаиләбезнең таянышы да, ышанычы да була алды. Ә инде бер туганнарына килгәндә ул олы гаиләбезнең үзәге сыман, гел туганнарны берләштереп, һәр вакыт бер табын артында күрештерергә омтылып яшәүче кеше. Шын олы хәрефтән эне дә, абый да ул. Бар дусларына, сыйныфташларына да гел ярдәмгә ашыгучан, гомердә кешене кире кайтарып җибәрми торган ышанычлы дуста. Яраткан тормыш иптәшем. Әкияттә булган кебек хис итәм мин үземне. Синең тылсымлы йөзеңнән ала алмыйм күземне. Тормыштан бәхет көтәмен, тик синең белән бергә. Йөрәгемдәге моңнарым агыла бөтен җиргә. Яратып яшәүләр рәхәт, яраткан кешең булса. Бар тирә-як чәчәк ата сандугач килеп кунса. Сандугач булып кирдең син язның алсу таңында. Синсез яшәп булмас инде, син бит минем җанымда. Кадерле әтиебез, без бала чактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үстек. Әйе, әтиебез безнең бер кайчанда мохтаҗлар яныннан, ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан кулын сузмыйча үтми. Ул бик мәрхәмәтле, игелекле кеше. Эшне яратып башкара торган шәхес. Бала чактан ук безне дә эшләргә өйрәтә. Эшләгәнең миңа булса, өйрәнгәнең сиңа булыр ди. Ул дөрес сүзләр. Без аңлыйбыз, малай кешеләр алар артык мәхәббәт хакында гомер барышында әти-әнигә карата кычкырмыйлар. Ләкин әти, син безнең хөрмәтне сизеп яшисеңдер. Котлы булсын матур туган көнең. Әниебез белән озак еллар бәхеткә күмелеп гомер кичерегез. Без сине нык яратабыз. Әтиебез үлге үрнәгебез. Без анарга карап яшибез. Аның әйткән сүзеннән чыкмыйча ни бар эшне шөкер эшлибез. Рәхмәт әти шундый булган өчен, озак типсен синең йөрәгең. Бигрәкләрдән нык һәм олы бит ул, Газизәткәй синең кирәгең. Саулык телик, ул бит иң зур байлык, ә калганын үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элеккечә татлы мәхәббәттә, яшеннәрдәй алда яшнәгез. Хөрмәтле Рәшит Равилович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Көнедә телибез без теләкләренең изгесен, кайгы